елдагыча мин татарча сөйләшәм, үз иченә берничә проектны ала. Төп чара әлбәттә 26 апрель көнне сәгать 3-тә Бауман урамында гадәттәгечә без җыябыз да концерт күрсәтәбез. Рәхмәт. Шуны әйтергә кирәк, дәүләт учреждениеләре белән эшләү күпкә авыррак. Хосусый оешмаларга караганда дәүләт учреждениеләренә аңлату, аларның мотивация бирү, адым ясатуның авыры. Гәрчә алар беренче чиратта ике телдә мәгълүмат бирергә тиешләр. У нас, конечно, не было такой цели, чтобы каждого научить татарскому языку. Наша была задача, главной целью может быть сделать какой-то общественный резонанс, преломить ситуацию, взгляд на татарский язык, о том, что он тоже полноценный язык, на котором можно говорить на разные тематику. Безнең менә Казан шәһәрендә һәм башка Татарстан шәһәрләрендә кече архитектур формалар, яисә парклар, скверларда милли компонент юк икән. Бу бик популяр хәрәкәт, направление дип әйтергә кирәк дөньяда. Һәм инде белгәнегезчә, быел әле парклар һәм сквер елы да. Шуңа күрә без бу елга татар әлифбасында өстәмә 6 хәреф бар. Ә, Ж, Х, Ә, У. Без шушы хәрефләрне агачтан ясап, Ж хәрефенә мәсәлән утырып кахва эчеп, кофе эчеп булачак. Ә хәрефе фонында фотоларга төшеп. Иң күп хаталар әлбәттә Казанда инде. Аны бик кызганыч, ләкин Казан бу өлкәдә беренчеләр булып бара инде. Ләкин Шаллыда да андый проблема бар, Алабугада да бар икән. Хәтта Кайбыш Арчадан да хатлар җибәрүчеләр бар, фотолар җибәрүчеләр бар. Күп очракта Ә урынына Э хәрефен язалар, Х урынына Х хәрефен язалар. Бик күп калька тәрҗемәләр. Игътибар иткән булсагыз, ниндидер элмәт такталарда язалар без выходных, без обеда. Аны бик тупас итеп тәрҗемә итәләр, ялсыз, ашсыз дигән. Бәлки шушы тәрҗемә үзәге ниндидер стандартта булдырыр. Соңгы елларда ныклап тотындык. Без менә 3нче тапкыр Алаберса узачак Печән базары проекты. Без аны спорт төрләре чемпионатына багышлап уздырачакбыз. Һәм менә шушы Татпарк проекты. Бу ике проектны, шәһәр проектын бу ел башкарып чыгылса, мин уйлыйм, уңышлы ел дип санарга була. Яшьләр йөри торган, кунаклар килә торган урыннар, төрле милләт кешеләр, анда гомумән мин татарча сөйләшәмгә кадәр бернидә татар чарасы узмый иде. Шуңа күрә безнең 26 апрель туган тел көнендә нәкъ Казан уртасында ниндидер попсалы урында, кеше күп йөри торган урында үткәрү иде. Һәм ниндидер рәсмилектән без киресенчә качабыз, ниндидер рәхмәт хатлары, грамоталар, аркадан кабулар, андыйдан киресенчә качадыр әйтәбез. Шунда ул астан гади кешеләр тарафыннан аларның гражданлык инициативасы белән үз акчаларына башланган эш иде ул. Бүген аның бюджеты күпме соң? Быел аңа миллионга якын акча бирелә дәүләт программасына.